Танылган китап белеме галиме, библиограф, филолог, публицист Әбрар Гыйбадулла улы Кәримуллин 1921 елның 29 майында Мамадыш кантоны, хәзер Саба районы, Шәбия Шүрши авылында туа. 1941 елда 10 сыйныфны тәмамлаган егет педагогия институтына укырга керергә, география укытучысы булырга хыяллана. Әмма сугыш планнарын үзгәртә. 1943 елда Кызыл армиягә алына. Житомир шәһәре хәрби училищесында 6 айлык курсларда укыганнан соң миномет төзәүчесе сыйфатында фронтка җибәрелә. Курск дугасы сугышларында Украинаны, Венгрияны, Чехословакияны, Румынияны азат итүдә катнаша. Аннары Ирак көнчыгышка озатыла. 3 тапкыр яралана, контузия ала. 1-нче дәрәҗә Ватан сугышы ордены, медальләр, шул исәптән 2 батырлык өчен медале белән бүләкләнә. 1947 елда туган авылына әйләнеп кайта. 1948 елда Казан дәүләт университетына тарих филология факультетының татар теле һәм әдәбияты бүлегенә укырга керә. 1953-64 елларда Казан университетының фәнни китапханәсендә эшли. 10 ел буе китапханә директорының фәнни эшләр буенча урынбасары вазифасын башкара. Шушы елларда Әбрар Кәримуллин тарафыннан татар теле һәм тел белеме, әдәбият тарихы, әдәбият белеме, тарих, фольклор буенча фәнни библиографик күрсәткечләр төзелә һәм кайберләре аерым китаплар булып басылып чыга. Казан университеты тарихына караган хезмәтләр күрсәткече һәм башка тасвирламалар төзелә. Аның башлангычы һәм мөхәррирлегендә русча китапларны тасвирлау һәм бастыру эше башлана. Китапханәдә зур фәнни тикшеренү һәм нәшрият эшчәнлеге җәелдерелә. Нәкъ менә аның хезмәтләре Татарстанның һәм татар халкының фәнни библиографиясе барлыкка килүгә нигез сала. Әбрар Кәримуллин башлангычы һәм аның шәхси катнашында археографик экспедицияләр уздырыла башлый. Чит илләрдәге фәнни китапханәләр белән сугыш вакытында үзелеп торган китап алмашы кабат тергезелә. 1963 елда галим нахакка җәберләнә. Библиографик басмалар төзегәндә репрессияләнгән галимнәр һәм язучыларның хезмәтләрен кертүдә, панисламизм карашларын яклауда, әдәби җыентык һәм альманахлар библиографиясе 1917-1960 китабына Ленин Сталин турындагы шигырь җыентыкларын керткәне өчен Сталин тарафдары булуда гаепләнә. Сәяси яктан җитлекмәгән кеше тамгасы тагылып, ул хезмәт вазифасыннан азат ителә. 1964-92 елларда СССР Фәннәр академиясының Тел, әдәбият һәм тарих институтында хезмәт куя. Монда да библиографик күрсәткечләр төзү, татар басма китабының барлыкка килүеннән алып 20-нче йөз ахырына кадәрге тарихын өйрәнү белән шөгыльләнә. 1968 елда аспирантура тәмамламаган, фәнни җитәкчесе булмаган, эше институт планына кертелмәгән килеш, татарларда матбагачылык туу һәм татар филологиясе буенча яңа чыганаклар дигән темага кандидатлык диссертациясе яклый. Ул китап белемендә беренчеләрдән булып, милли китап теориясын эшли. Китапның теле, авторның милләте, әсәрнең китап булып басылган урыны һәм башка сыйфатлары аның кайсы халыкка хезмәт итүе белән берлектә каралырга тиеш дигән фикер уздыра. Милли китапның бер юлы берничә халыкның, бигрәк тә кардәш халыкларның уртак байлыгы булуын ихтималлыгын нигезли. 1970 елда докторлык диссертациясын язып тәмамлый. 20-нче гасыр башы татар китабы монографиясе 1974 елда ук басылып чыкса да, галим аны диссертация буларак 1978 елда гына Мәскәү шәһәрендә яклый. Шуннан соң татар китабы тарихын өйрәнү институтның эш планына кертелә. Һәм шуның нәтиҗәсе буларак 1983 елда галимнең реформадан соңгы Россиядә татар китабы монографиясе дөнья күрә. Революцияга кадәрге татар басма китабы тарихына багышланган хезмәтләре өчен Әбрар Кәримуллин 1991 елда Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгенә лаек була. Олпат галим 1991-92 елларда Татарстан Республикасы Милли китапханәсендә фәнни консультант вазифасын башкара. Аның җитәкчелегендә һәм ул төзегән методика буенча иске татар китабының җыелма каталогы 1722-1917 еллар каталогын төзү буенча эш башлана.
Татарстан Фәннәр Академиясе академигі, ТССРның атказанган фән эшлеклесе, Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге һәм Кол Гали исемендәге халыкара бүләк иясе, милли хәрәкәт әгъзасы Әбрар Каримуллин милли китап тарихына, татар әдәбияты тарихы һәм аның Шәрык һәм Европа әдәбиятлары белән бәйләнешенә, тел тарихы, археография, этнография, топонимика, татар халкының килеп чыгышы мәсьәләләренә багышланган 700-дән артык басма хезмәт авторы. 1980 елларның 2нче яртысы, 1990 еллар башында аның матбугат чаралары аша татар халкының алгарышы, Татарстан суверенитетының иҗтимагый сәяси мәсьәләләре буенча ясаган чыгышлары шулай ук зур әһәмияткә ия. Галимнең хезмәтләре Россия чикләреннән ары, Америка Кушма Штатлары, Англия, Франция, Германия, Төркия, Мисыр, Япония, Канада, Венгрия, Польша һәм башка ил тюркологлары арасында да яхшы билгеле. Әбрар Гыйбадулла улы Каримуллин 2000 елның 18 сентябрендә Казанда вафат була. Туган авылында җирләнә. Байлар собасы поселогындагы Шәбия Шүрши авылындагы урамнар, Байлар собасындагы Үзәк район китапханәсе аның исемен йөртә. Татарстан Республикасы Милли китапханәсендә Әбрар Каримуллин музее бар. 2003 елдан башлап Каримуллин укулары уздырыла. Әгәр иртәгә татар халкы үлә диләр икән, мин иртәгә хәт яшәмим, мин бүген үләм. Я аннан башка тормышның мәгънәсе юк. Biz həmmimiz sizin белән милләтебезнең уллары, кызлары. Әгәр дә сезгә иртәгә татар теле, татар милләт юк дисәң, сез ул балаларга ни өчен үстерәсез? Ни өчен сез игеннәр игәсез? Ни өчен сез йортлар төзисез? Ни өчен мәчетләр саласыз? Менә шуңа күрә мин үземнең тормышымны, менә мине торган шагылдырган икән, яңа шулай дип мин үземнең милләтемә хезмәткә турган кеше, шуның өчен хезмәткә килгән кеше. Минем бөтен тормышымның мәгънәсе шунда.